Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге программада без сезгә атна дәвамында татар дөньясында узган кайбер мөһим вакыйгаларны кабатлап күрсәтәбез. Бүген студиядә мин, Роза Диатуллина. Дагыстан Республикасына булган сәяхәтебез дәвам итә. Бүген без сезне җирле Туган тел татар оешмасының эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Ул 2016 елда барлыкка килгән һәм милләттәшләребезне берләштерүче, тел, дин, мәдәниятне саклаучы бер үзәк буларак хезмәт итә. Эшли башлаганнарына 2 ел гына вакыт узса да, уңышлары байтак. Гөлия Садыкова дәвам итәр. Таулар, Хәзәр диңгезе. Дагыстан Республикасы табигатьнең иң матур урынында урнашкан дисәк, бер дә ялгыш булмас. Атамасы да җисеменә туры килеп тора. Дагыстан тәрҗемәдә таулар иле дигән мәгънәгә ия. Табигать кешеләргә дә тәэсир итми калмаган әлбәттә. Ирек сөючән, ут холыклы, шул ук вакытта бик ярдәмчел, гади, киң күңелле, кунакчыл халык яши биредә. Добро пожаловать, пожалуйста, попробуйте вот айва с айвовой рощи, она очень вкусная. Снизу вот там вот. Салям, Татарстан, безгә килегез. Бу мөхиттә милләттәшләребез дә үзләрен ят итми, җирле халык белән дус, килешеп гомер кичерәләр. Бер-берсенә кунакка йөришәләр, диннәр берлегенең дә тәэсире зур. Башка милләт вәкилләренә татар мәдәнияте белән танышу мөмкинлеге дә бар хәзер. Туган тел татар оешмасы эшләп килә. Аның җитәкчесе Илмира Кадырова Махачкала шәһәрендә туган. Нәсел тамырлары Ульяновск өлкәсенә барып тоташа. Татар рухлы гаиләдә тәрбияләнеп үсәм. Элегрәк милләттәшләребез белән җыелыша идек. Минем дә бер-ике чара оештырганым булды ди ул. Тик бу очрашулар дәвамлы булмый. Инде укып бетереп, төпләнеп эшли башлагач, өстәмә рәвештә ни белән булса да шөгыльләнәсем килде. Һәм шушы юнәлешне башлап җибәрергә булдым ди ул. 2,5 года назад, получается, в марте месяце, меня пригласила к себе на мероприятие Динара Межитова. И тогда в Астрахани Табриз проводил акылфабрикасы. В общем, мы посетили это мероприятие. Я увидела там татар, которых не знала до этого, причем татар Северного Кавказа. После этой поездки, в общем, я была с одной девушкой, вот вместе ехали, обратно возвращаясь в поезде, а поезд из Астрахани отправляется в час ночи в Махачкалу. Мы сели в поезд, но мы не спали, мы начали расписывать мероприятия, что мы будем делать. И первое же, конечно, начали с круга знакомств. Кто у нас вот в окружении есть знакомые татары? Исемлек буенча 6 гына кеше була. Беренче ялларда ук очрашу уздыралар. Тора-бара үзләре хакында бөтен дөнья татар конгрессына хәбәр итәләр. Төрле чараларда катнаша башлыйлар. Бер ел эшләгәннән соң зур бәйрәм кичәсе уздыралар. Бу чарада Милли сәясәт комитеты министры да катнаша. Аларга рәсми теркәлү узарга тәкъдим итә. 2016 елның 27 апреленнән оешма рәсми рәвештә эшли башлый. 3 юнәлеш аерып чыгаралар. Дини, яшьләр, хатын-кызлар бүлеге. Һәрберсенең аерым җаваплы рәисе бар. На всех мероприятиях конгресса, которые проводятся, стараемся принимать участие. Не то, что стараемся, мы принимаем участие. И стараемся, чтобы у нас на эти мероприятия выезжали разные люди тоже. То есть, например, в Аккалфак, по направлению Аккалфак, у нас уже 2 раза принимали участие, там же через год проходит мероприятие, 2 раза принимали тоже наши женщины участие. На религиозный форум в этом году у нас поехало 3 человек. На молодежные мероприятия в этом году был у нас форум всемирной молодежи, у нас полетело 6 человек. Без этих мероприятий, я думаю, мы бы застопорились давным-давно уже здесь. Потому что в этой суете, в своей каждодневной, в обыденности вот этой постоянно закручиваешься. А когда туда выезжаешь, ты получаешь такой заряд бодрости. Элементарно, когда туда приезжаешь и слышишь татарскую речь. Ел башында ук эш планы төзелә. Бу ел зур зал җыеп Агыйдел татар дәүләт ансамблен чакырганнар.
Авыр хәлдәге гаиләләргә, сугыш ветераннарына да ярдәм күрсәтәләр. Балалар йортларына баралар. Узган ел алар татар мәдәнияте көннәрен үткәрәләр. Ансамбль оештырып җибәрәләр, костюмнар тектерәләр. Татар теле курслары да оештырганнар. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы дәреслекләр җибәргән. Укытучы мәсьәләсендә хәл итә алганнар. Не секрет, что наше взрослое поколение знает лучше татарский, чем мы. Естественно, стали смотреть вот из взрослого поколения среди педагогов. У нас есть две учительницы. Одна учитель со стажем, с 25-летним стажем начальных классов. Это еще моя первая учительница. А другая учитель иностранных языков. Вот. И, в принципе, обе они с удовольствием поддержали эту идею. Курс у нас заключался максимум 3 месяца. Это только выходной день. При Министерстве национальной политики есть такой ресурсный центр для общественных организаций. Нам предоставили этот ресурсный центр на время проведения уроков. И вот таким образом мы провели 3 цикла. Быел да октябрь ахырыннан татар теле курслары эшли башлаячак. Ярты ел элек аларга бушлай куллануга бүлмә дә бирәләр. Быел республика башлыгы грантына милли берләшмәләр арасында уза торган конкурста да катнашырга телиләр. Һәм тагын бер яңа юнәлеш буенча эш башларга әзерләнәләр. Ул татар көрәше. Бу яңалык һәм шулай ук оешма активистлары хакында сөйләүбезне киләсе тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Бүтін дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезгә Кукмара сәүдә маркасының иң яхшы эшләнмәләрен бүләк итү матур бер гадәткә әверелде. Менә бүген дә 3 литрлы мәрмәр линиясеннән булган ит кыздыра торган табаны без Махачкала шәһәрендә яшәүче һәм туган тел татар оешмасы җитәкчесе Илмира Фәрит кызы Кадыровага калдырабыз. Рәхим итеп алыгыз, ашларыгыз тәмле булсын, кунакларыгыз килеп торсын. Рәхмәт сезгә, рәхмәт килгән өчен. Һава торышы нинди булуга карамастан, Кукмара савыт-сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Кукмара тәмле ризык, уңайлы савыт-саба. Гөлия Садыкова, татарлар, Махачкала, Дагыстан Республикасы. Читтә яшәүче милләттәшләребез бергә җыелышып аралашудан тәм таба, күңелләренә юаныч эзли. Аеруча алар өчен Аллаһ йортлары, мәчетләр бик кадерле. Дин берләштерә, яшәргә көч, киләчәккә ышаныч бирә. Сыктывкар шәһәрендә гомер итүче дин кардәшләребез менә инде дистә еллар буе мәчетсез яшәргә мәҗбүр. Дөрес, алар гыйбадәтханә булдырганнар, әмма азан әйтеп, үзенә дәшеп торучы мәчет төзү әлегә хыялда гына. Коми Республикасыннан хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Динсез, рухи кыйбласыз кешенең тормышын күз алдына китереп булмый. Бигрәк тә ерак җирләргә киткәч. Сыктывкар шәһәрендә ширкәүләр күп, тик матур манарасы, ое белән балкып торучы мәчете генә юк. Баксаң, биредә 2000-гә якын татар яши. Катлы-катлы йортлар арасында урнашкан бер бинада гыйбадәтханә эшли. Имам хатипның телефон номерында теркәп куйганнар. Дин кардәшләр барлык борчыган мәсьәләләрен илемтә аша хәл итә алсын өчен. Мәчеткә әзрәк җирләр инде, шул аннары көз көне җыелалар инде бераз. Дачалар бетә, мөнәсәбәте, аннары Алла турында исенә килеп төшәләр, аннары җыри башлыйлар инде бераз. Кайсылары инде моны балаларны да алып киләләр монда. Җомга намазына эләгә алмадык кызганыч. Бу изге көнне һәм дини бәйрәмнәрдә алма төшәрлектә урын булмый ди Рифкат әфәнде. Бер тапкыр Корбан бәйрәменә 580 кеше килгән иде ди. Dərslər var indi, xатын qızlar bilan dərslər ütkərib turabız bunda. Jigitlər kelib turarlar, dərslər var. Cümə günləri mana xutba söyləyib kişilərdə İslam diniga çağıram indi. Возможности Allah'ın yardımları bilan. Məscid bulsa, bunda bizim Mali Nezal bilan azgana bələkəyirək. Şuna görə Munda kişi cümə günlər, birer günlərdə kip qala, orunda bulmay kişilərə җитмәй қалалар. Инде 3 тапкыр мәчет өчен җир урыны биргән булганнар, әмма ичесендә дә җирне кире тартып алдылар дип зарлана дин кардәшләребез. Сыктывкар мусулманларның бер генә проблемасы, безгә бер мәчет
берсәләр, мына министерстводан кайдан булса, мына орын берип, мәчет түзүргә шуңа рөхсәт бириште сораймыз инде без. Күп еллардан бери сорап киләбез. Бер дә ответ юк инде. Кайсы кешеләре шикләнәләр инде. Мәчет дигән сүз зур сүз инде. Кайсы кеше шикләнәләр инде, монда бу как маленький комната булып чыга инде безнең. Вот, и кайсылары шуның өчен бик күңелләре юк инде аларның монда килергә. Мәчет булса җирләр инде алар. Алар ничек әйтим инде. Хөкүмәт җыштыручылар, алар белергә тиешләр инде, что кешенең дине булмаса, ул кеше чыпчык кебек бер канаты бар, икенче канаты булмый. Акча да сорамыйбыз, үзебез җыябыз, үзебез төзергә әзер диләр. Рөхсәт кенә бирсеннәр. Бер бәләкәйрәк мәдрәсә төзсәк да була инде. Әйбәт була иде, булай булса инде. Тагында хәзрәтләрне монда чакырып хезмәт итәргә, если мәдрәсәләр төзелсә анда бик әйбәт була иде инде шулай итсәк. Сезнең әгәр ярдәм бирсә, иншалла, моны безнең Алладан үмид итәбез инде, иншалла. И сезләр тоже сәбәп моңа булырсыз, Алла бирсә, иншалла. Гыйбадәтханәдә, китапханәдә булдырганнар, бөтен дөнья буйлап киң таралган бу кроссинг принцибы буенча. Сыктывкар мөселманнарының проблемасы буенча Коми Республикасы мөфтие Вәлиәхмәт хәзрәт Гаязовка мөрәҗәгать иттек. Мәчетне без ел сайын бирәбез, обновлять итәбез, сорау, потому что безгә ответ килә, безгә җир 2 кабат бирделәр инде, беренче кабат бирделәр, аннан кире тоже отказ бирделәр, анда потому что расстояние от мечети, без анда күп көчләр салдык. Безгә бирделәр, районе нельзя бирделәр, Максаковкада бирделәр, тоже отказ бирделәр. Biz onun böyle hizmet kılabız, elhamdülillah. Bunlar meşit, bunlar 100% bunlar, конечно, но bizim vakitte buluruz, bizden sonra, но анда очень сложная ситуация. Сыктывкарга киләсе сәяхәтебездә намазга, мәчеттә җыелырга насыйп булсын. Ләйсин Хаҗиева, татарлар, Сыктывкар шәһәре, Коми Республикасы. Ва бирахмәткә я архамар рахимин. Аллаһу акбар. Илнең үткәнен онытмаган һәм аның киләчәге өчен фидакар хезмәт иткән ул кызлары булу халык өчен зур бәхет. Бүген сүзебез Дин Мөхәммәд Әхмәт улы Кунаев хакында булыр дип җиткерә Казакъстаннан үз хәбәрчеләребез. Аның исеме белән тулы бер чор бәйле. Ул Казакъстанның социаль, икътисади һәм мәдәни үсешенә зур өлеш керткән кеше. Кунаев җитәкчелегендә илдә дистәләгән шәһәр төзелгән, гигант заводлар торгызылган, цилина, ягъни чирәм җир күтәрелгән. Татар халкы белән Кунаевны нәрсә бәйли соң? Сүз Әдилә Төхбәтовага. Кунаев музей йорты 2001 елның ноябрь аенда Динмөхәммәд Әхмәт улына 90 ел тулуыга багышлап ачылган иде. Биредә туганнары, дуслары, хезмәттәшләре тапшырган экспонатлар җыелган. Музейга үтүгә безне Казакъстан Социалистик Республикасы Коммунистлар партиясы Үзәк комитетының беренче секретаре Динмөхәммәд Кунаев портреты каршы ала. Музейда 2 зал. Аның беренчесендә балачагы һәм студент еллары, башлангыч хезмәтен яктыртучы материаллар, документлар тәкъдим ителгән. Монда ук корал коллекциясе, шәхси әйберләр һәм Динмөхәммәд Әхмәт улының эш кабинеты. Здесь в музее у нас находятся архивные документы, материалы, фотографии, которыми пользовался Димаш Ахмедович, личные вещи какие-то. Нужно заметить, что это единственный музей по Казахстану, в котором находятся оригиналы. Әтисе Әхмәт Кунаев һәм әнисе Зөһрә Баировна 70 елдан артык бергә гомер кичергәннәр. Он происходил из рода Кунаевых, то есть он взял фамилию своего прадеда Куная, который был батыром тысячным еще в Куканскую войну. Но в поколении Димаша Ахмедовича были, прабабушка была татаркой, поэтому, возможно, какие-то гены и передались. Кунаевның хатыны Зөһрә Ялымова татар кызы. Искиткәч матур һәм якты йөзле хатын кыз Зөһрә Динмөхәммәд Әхмәт улының беренче һәм соңгы мәхәббәте була. Алар икесе озын һәм бәхетле гомер кичерәләр.
Он пишет, что сразу при встрече с Зухрой Шариповной она ему понравилась. В один из вечеров он приедет к ней и скажет: Зухра Шариповна, вы не согласитесь ли со мной поехать в Ридер? Меня туда назначает. Он даже не скажет, что директором там или еще по каким-то. Как бы он напишет сам, что это было одновременно и его признанием в любви, и о создании семьи. И так вот зародилась новая семья. Кунаевның шәхесе белән кызыксыну еллар узу белән арта гына. Шуңа күрә аның 100 еллыгы елында ул яшәгән йортта мемориаль фатир музей ачылды. Бу Казахстанның иң үзенчәлекле мөхиткә ия булган музейларның берсе дисәк ялгыш булмас. Биредә Казахстанның элеккеге җитәкчесе яшәгән күренешләр дә тәкъдим ителә. Динмөхәмәт Әхмәт улының коллекциясендә төрле ил җитәкчеләре бүләк иткән кабызгычлар да бар. Алар арасында Джон Кеннеди, Саддам Хусейн һәм башкаларның бүләкләре, барлыгы 476 дәнә үрнәк. Кунаевның хатыны Зөһрә Шәрип кызына кунаклар еш кына савыт саба бүләк итә торган булганнар. Алар белән дә хозурланырга була монда. Зөһрә ханым үзе мендәрләр эшләргә, шигү эшләрен яраткан. Аның вафатыннан соң күп эшләре, мендәрләре туганнарына таратылган. Күп кунаклар кабул иткәннәр алар. Биредә бәлки дәүләт башлыгына хас булмаган да бик гади аш бүлмәсе урнашкан. Өстәлдә яраткан ризыклары. Динмөхәмәт Әхмәт улы башкарган эшләрне Казахстандагы барлык милләт халкы хәтерли, бәйли. Аның бөек кызынышлары, изге гамәлләре өчен гасыр кешесе исеме бирелгән. Әдилә Тухбатова, Бауыржан Кажаканов, Татарлар, Алматы, Казахстан. 150 меңнән артык милләттәшебез гомер итүче Ульяновск өлкәсендә 67 татар авылы бар. Борынгы Сембер төбәгендәге иң яшь авылларның берсе 3 каенга нигез салынганга әле 100 елда юк. Безнең бу төбәктәге хәбәрчебез Рамис Сафин 3 каенга барып, яшь авылның тарихы, бүгенгесе һәм анда яшәүчеләр белән танышып кайтты. Авыл бит инде гирләп тора иде, заманында колхозлар эшләп тора иде, мәктәп бакчалар, теге балалар бакчасы, мәктәп гирләп эшләп тора иде, клубыбыз гирләп эшләп тора иде. Хәзер инде клубны яңадан аякка бастырдылар, менә Алланың рәхмәте яусын. Ишкайын әле чагыштырмача яшь авыл булса да, анда яшәүчеләр инде аның үткәнен әнә шулай сагынып искә ала. Ә бит заманында монда балалар бакчасы, элемтә бүлеге һәм урта мәктәп эшләп торган. Безнең школда 2 смена иде, школ 2 смена. Безнең авыл 2 смена укый идек. 8 школ балалар иде. Колхозларны бетерделәр, анда школларны бетерделәр, садиклар вис бар иде, бөтен нәрсә бар. Фирмалар монда артта менә 4 даилный нигенә иде безнең. 2 откормочный, 4 даилный фирмалары. Моны ахыргы чыгыратканның ниләрен, клюшкаларын менә быел алып киттеләр әле. Бүген авылдагы 185 хуҗалыкта 370 кеше яши. Күп йорттагыларның байтак авылга бар тик җәйләрен генә кайта. Әти-әни нигезен ташламыйча дача итеп файдаланалар. Кайсылары исә лаеклы ялга чыккач туган якларына кайтып төпләнә. Шушы авылда туып үскән Гөлнур Фатхулов да моннан 10 еллар элек 8нче сыйныфны тәмамлагач Димитроград шәһәренә китеп эшкә урнаша. Быел пенсиягә чыккач туган авылына күченеп кайта. Авылда бит инде фермадан башка эш юк иде. Наус түгәсебез киләмәде. Химашта эшләдем 18 ел, 15 ел. 18 ел стройкада эшләдем. Ана сарыкларым йортта. Менә чивиләрем. Эшләп йөриләр минем белән бер рәттән. Алла теләсә вәрәңгене сатам. Ишкайынның әйтеп бетергесез гаҗәеп тә киң һәм ширемле матур урамнары буйлап узганда, яңа төзелүче йортларны, каралты кураларын да күрергә була. Димәк, авыл әле бөтенләй бетүгә йөз тотмаган. Фәния белән Рамил Хакимовлар да бәхет эзләп читләрдә йөреп карасалар да, азакта туган нигезләренә кайтып төпләнәләр. Без үзебез инде гуртада торып карадык, яшьчәктән соң өйләнешкәч без Ташкентка да барып тордык. 8 ел тордык да, 2-5 елдар инде өйләнешкәч. Ну, авыл тормышы безгә күбрәк ошый. Менә мин үземнең менә кеңелем белән инде әтәмнән авыл тормышы миңа ошый. Мин гуртта инде бу менә кайтарсыз баларда инде ошамый. Айтерләр тоталар инде кемнең эше бар, кешеләр чыгып китеп эшләп бирәләр инде. Кем кая эшли? Авыл эчендә дә эшләр бар. Заманында Ишкайын берлек колхозының үзәге булган. Хуҗалык районда гына түгел, өлкәдә дә алдынгылар рәтендә барган. Сөт савы буенча, ит савы буенча без һәр вакыт беренче урында да бара идек без. Эшчән халык элекке бит инде мәкчә чыгып иде. Мәк
Вот. Мәктәп бит инде каждый йортта 5-6 бала бит инде. Вот. Мәк үстерәләр. Мәк үстерә, мәк бит инде 200 гектар, 300 гектар мәк чәчелә иде. Битте колхозда ник бетерделәр бен. Аллаһу, менә шулай әрәмиттеләр малай. Шуны хәзер уже яхшырап бара иде тормыш, да тава яхшырак атынган иде. Ну, есть, ну. Авылга узган гасырның 20нче еллар башында беренче йортлар салына. Килеп төпләнүчеләр күрше Исәнтимер авылыннан була. Безнең бездәге җирләр бик уңышлы җирләр. Менә әле хәзер Нижнегородта безнең иң мактылар җирләре безне кара җир бездә, уңышлы, уңдырышлы җир. Шуның белән Исәнтимер дигән авылдан безнең бабайларыбыз күчеп килгәннәр монда 21нче елны, 1921 елны. Шуның белән монда алар килеп утырганда беренче эш каян эше бетерә торган булган. Бу җирлектә шуның белән авылыбызга да эш каян исеме биргәннәр. Эш каян авылына Совет власти елларында нигез салынса да, ниндидер бер хикмәт белән авыл халкына җирле хакимият мәчет салырга рөхсәт итәләр. Һәм авыл халкына менә шушы урында 20нче еллар башында мәчет салып куялар. Бүгенге көндә инде авыл халкы үзенең әби бабайларының истәлек итеп, менә шушы мәчет булган урынга авылның исеменә кагылышлы, авылның исеменә багышлап, матур иттереп нәкъ уртасына эш каенда утыртып куйганнар. Ни кызганыч, ул мәчетләрнең гомере озын булмый. Илдә барган ул чактагы үзгәрешләр эш каенны да читләтеп узмый. Манаралары киселеп, биналары бакшыкка максатларда файдаланыла башлый. 30нчы елларда җиргә кушканнар, татарлар бит инде мөселманнар курыкканнар миндалар, үзләренең ишмәгәннәр. Шуның өчен күрше авыллардан Мардва дигән нацияларны китертеп мәчетләрне иштергәннәр. Наоборот, безнең татарларны иттереп чиркәүләрне иштергәннәр күрше авылларда. Менә шулай иттереп ничә ел хәзер мәчетсез, әле мәчетләрнең ние зданиясы дип әйтгәндә, анардан клуб ясаганнар, күчереп. Шунда клуб бит инде 70 ел, 80 ел буена клуб булып торган. Моннан берничә ел элек өлкәнең максатчан программ саксаларында авылның мәдәният йортына капиталь ремонт ясалган. Китапханәгә яңа китаплар кайтарылган. Казаннан концертлар килә, зур концертлар килә ай сайын. И постоянно шул концертларда полный заллар була. Киләсе елда эш каенлылар авылның юбилеена әзерләнә башлаячак. 21нче елда авылга нигез салынуга 100 ел тулачак. Хыяллары зурдан, илебез киңлекләренә таралган авылдашларны бергә җыйнап сабан туй уздыру һәм авыл тарихы турында китап чыгару. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Татар теле минем туган телем. Саклый аны батыр милләтем. Әби бабам теле, ата-анам теле. Күңелем тулы аңа хөрмәтем. Ана телебезне хөрмәтләп, кадерләп саклыйк. Сау булыгыз.